аларның тормыш юлын барлый истәлекләре белән танышкан саен аларның хезмәтенең олылыгы да, язмышларының ачылыгы да, катлаулыгы да ныграк аңлашыла барды миңа. Мин ныграк туя бардым һәм аларның олылыгын җиткерерлек сүзләр табылырга иде дип менә. Моны әдәби телдә укучыга җиткерерлек хисләр, сүзләр, метафоралар, чагыштырулар һәм башкасын табырга иде дигән тырышлык белән яздым. Һәм язып бетереп ноктаны куйгач, түгелеп еладым. Һәм шунысы бар менә, ул никадәр генә теге абсурд яңгырамасын, мин шуны тоядырым. Ул менә тулган иде инде минем күңелемә. Мин аны кәгазьгә төшерә алмыйча бу тарихтан котыла алмый идем. Шундый бер бар шактый юл язучыларның истәлекләрендә, аңлатмаларында, әгәр син бу әйбергә кирип киткәнсең икән, тема дип әйтү бәләкәйләтә ул әйберне. Син менә шушы шәхесләрнең тормышы белән яши башлагансың икән, син аннан котыла алмасаң, авырыйсың. Ул шир булып килеп чыгарга мөмкин дип кисәтәләр иҗат әһелләре. Һәм мин теге бу әсәргә нокта куйганнан соң, мин чынлап торып, менә бушанып калып һәм әрнеп еладым. Әсәрне укыган кешеләр белер, аның ахыры барыбер кисәтү белән бүгенге көнебезгә кайтып төгәлләнә. Ансы да аның шактый аяныч хәл бит инде һәм ул гыйбрәт булсын иде. Менә өлкән буынга да, үзебезгә дә балалар үстергән, үзе ата-ана булачак яшьләргә дә гыйбрәт булсын иде. Ул әлифба, ул беренче чиратта, ул безнең милләтнең сакчысы, ул безнең телебезнең сакчысы, ул безнең әдәбиятыбызның, әдәби мирасыбызның, туган телебезнең һәйкәле сакчысы ул әлифба. Менә сезнең